шундый ук форматта, җәй башында бер тапкыр һәм инде менә соңгы көннәрдә, җәй башында караганнан соң ничек итеп формалашып китте микән дип, яңгыр яуган, болытлы көнгә булуга карамастан, тагын бер тапкыр карап чыктык үзгәрешләрне. Шуңа инде фотолар яңгыр яуган көнне төшерелде. Монда чыккан оешмаларны инде менә килешерсез, чыннан да алар җәй буе инде безнең район үзәген матур итеп бизәп торган оешмалар. Монда кайсы берсенең чәчәге йомылган булса, критиковать итмәссез дип алдан ук әйтеп куям. Без инде ике категориягә бүлеп карадык, шулай ук инде белем бирү оешмалары арасында һәм оешма-предприятиеләр арасында. Җәй башында карап чыкканнан соң һәм бүгенге көнгә нинди үзгәреш булуын искә алдык. Барлык территориянең төзеклеге, фасадларның тәртиптә булуы һәм инде чәчкәлекләрне формалаштыру буенча комиссионны карап, шулай ук урыннар билгеләдек. Хәзер шушы Рәхмәт хатларын, дипломнарны рөхсәт итегез тапшырып китәргә.